Hayırlı erте, elning töp телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Россия президенты ил халкына мөрәҗәгать белән чыкты. Өлешчә мобилизация кемнәргә кагыла һәм ни өчен бу карар иле безнең суверенитетын саклау өчен мөһим. Безнең махсус репортаж. Илнең технологик алгарышы эчке үсешне формалаштыра. Казан Digital Week күргәзмәсендә 200 проект тәкъдим ителде. 17 тоннадан артык азык-төлек Мамадыш районында Донецк һәм Луганск өлкәләрендә яшәүчеләр өчен чираттагы гуманитар ярдәм туплау бара. Россия президенты ил халкына мөрәҗәгать белән чыкты һәм өлешчә мобилизация хакында игълан итте. Хәрби комиссариатларда чакырылырга тиешле кешеләр исемлеге төзелә. Мобилизация кемнәргә кагыла һәм ни өчен бу карар илебезнең суверенитетын саклау өчен мөһим икәне турында безнең махсус репортаж. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Президентның төптән үлчәнгән һәм төгәл карары 25 миллион кешенең 1%-на гына кагыла. Россия суверенитетын саклау һәм махсус хәрби операция бурычларын үтәү өчен Владимир Путин өлешчә мобилизация турында игълан итте. Өлешчә мобилизацияләү булгач, хәрби хезмәткә хәзерге вакытта запаста торучы гражданнар гына чакырыла. Иң беренче чиратта кораллы көчләр сафында хезмәт иткән һәм билгеле бер хәрби хисап белгечлекләре һәм тиешле тәҗрибәсе булганнар. Особо подчеркну, что граждане России, призванные на военную службу по мобилизации, получат статус выплаты и все социальные гарантии военнослужащих, проходящих военную службу по контракту. Хәрби частьләргә җибәрелгәнчә махсус хәрби әзерлек үтәчәкләр. Россиянең мобилизация ресурсы 25 миллион кеше, шуның 1% гына чакырыла. 300 тысяч резервистов, которые будут призваны. Хочу сразу сказать, что это и не единоразовое. Россиядә өлешчә мобилизацияләүгә резервтагы 300 мең кеше чакырыла. Эш этаплап башкарыла. Монда бар кешене дә бер юлы алу өчен киң колачлы эш каралмый. Оборона министрлыгында билгеләп үтүләренчә, мобилизация гомуми гаскәр составын шактый көчәйтә, өстәвенә хәрби бурычның нинди икәне төгәл ачыкланган. Будут сформированы несколько новых соединений. Берничә яңа һәм катнаш хәрби частьләр барлыкка киләчәк. Алар беренче чиратта дәүләт чиген саклау өчен, шулай ук махсус операция бурычларын үтәүдә өстәмә көч була. Хәрби хәрәкәтләр зонасына хәрби хезмәтен үтәүче солдатлар һәм студентлар бернинди шартларда да җибәрелми дип ассызыкланды оборона министрлыгында. Шул ук вакытта өлешчә мобилизация армия өчен генә түгел, ә җәмгыять өчен дә өлгергән сорау. Что это необходимо было сделать. Көнбатыш илләре берләшеп славяннарга каршы куйды. Мобилизация безнең бабаларыбыз башлаган эшне төгәүләү мөмкинлеге. Өлешчә мобилизацияләүнең дөрес карар булуы турында күп тапкыр алгы сызыкта булучылар да сөйли. Мобилизация именно специалистов. Сугыш тәҗрибәсе булучыларны, хәрби белгечләрне өлешчә мобилизацияләү кирәк. Чик линиясе 1000 километрга сузылды. Против наших бойцов на Донбассе. Донбасста безнең гаскәрләргә каршы 48 ил сугыша һәм корал җибәрә. Мобилизациягә төрлечә карарга була, ләкин һәр солдат үз вакытында ант биргән. Мөршидә Җихан, Вадим Струминский, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Шулай ук илнең оборона сәнәгать секторы ягыннан да ярдәм күрсәтү кирәк. Бу турыда Владимир Путин үз мөрәҗәгатендә ассызыклады. Предприятиеләр барлык кирәкле ярдәмне алачак, алар инде беренче номерлы әзерлек стадиясында. Моңа хәбәрчебез дә инанып кайтты. Балалайка ясау өчен 1 минуттан артык вакыт кирәк. Әнә шундый музыкализм белән махсус эшләнмәнең бер өлешен атаганнар. Эш өзлексез предприятие барлык корал төрләренә дары эшләнмәләре ясый. Перед Казанским пороховым заводом стоит основная задача увеличения производства нашей продукции. Казан дары заводына продукция җитештерүне арттыру бурычы куелган. Бу юнәлештә графиклы эш башкарыла. Без бурычны үтәргә әзер.
Бурычларны вакытында үтәү һәм җитештерү күләмен арттыру. Владимир Путин регионнарга һәм илнең хәрби предприятие җитәкчеләренә әнә шундый йөкләмә бирде. Хәзер Татарстанда 25 оборона сәнәгать комплексы оешмасы урнашкан. Махсус операция башлану белән алар көчәйтелгән эш режимына күчте. Сейчас на многих предприятиях уже заказ увеличен в 10 раз. Для этого Министерством промышленности проводится подготовка и кадров, и дополнительное финансирование, и обеспечение новой рабочей силы общежитиями и дополнительными мощностями. Республиканың оборона сәнәгать комплексы һәр вакыт ил иминлеге сагында иде. Бөек Ватан сугышында да шулай булган. Барлык заводлар да хәрби режимга күчерелгәч тәүлек буе эшләде. Нәкъ шул фидакар хезмәте өчен Казан хезмәт батырлыгы шәһәре статусын алды. Казан бүген дә үз бурычын намус белән башкара. Вертолет заводында хәрби Ми-38Т очкычлары ясалса, авиация заводында хәрби сугышчан самолет җыялар. Ә былтыр яңартылган Ту-160М җитештерелә башлады. Республика предприятиеләрендә җитештерү күләмен арттыру хезмәткәрләр санында арттыруны таләп итә. Хәзер Татарстан хөкүмәте заводларга өстәмә эшче көчләр җәлеп итү мәсьәләсен хәл итә. Аларга югары хезмәт хакы, тулай торак һәм мобилизация вакытында хәрби хезмәткә чакырылудан кичектерелү вәгъдә ителә. Мөршидә Җихан, Фирүзә Насырова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. 17 тоннадан артык азык-төлек. Мамадыш районында Донецк һәм Луганск өлкәләрендә яшәүчеләр өчен чираттагы гуманитар ярдәм туплау бара. Изге, саваплы эшкә Мамадыш халкы бик теләп кушылды. Ярдәм итүчеләрнең берсе белән Мамадыштагы хәбәрчебез Илнур Юнусов та очрашып кайтты. Кышкылыкка сакый торган фуражны рамынды. Василий Архипов хезмәт юлын умартачылык өлкәсенә багышлаган шәхес. Бу һөнәрнең серләренә әти-әнисеннән өйрәнгән. Алар да Мамадышның күренекле умартачылары иде. Сюжет герое бүгенге көндә Яковка авылыннан ерак түгел җирдә 120 башкорт гаиләсе тута. Быелгы сезонда шулардан 2 тонна продукция алган. Хуҗалыкта аңа гаиләсе һәм туганнары ярдәм итә. Кияүдә булыша, внучкаларда булыша, хатын инде әни, әти Абыйда Казаннан кайтып 2 сутка булышты менә бал айыртканда инде. Аңа бик зур рәхмәт. Тагын бал ничек була? Монда урын кортлар өчен бик әйбәт инде. Урыны җайлы урын. Юкә, болын, су якын инде. Аллага шөкер, кортлар өчен менә дигән урын инде. Авыл җирлеге башлыгы Донецк һәм Луганск өлкәләре халкы өчен гуманитар ярдәм итеп бер банка бал бирү тәкъдимен әйткәч, Василий Архипов бик теләп риза була. Гаилә советында шул хакта сөйләшкәннән соң 3 литр урынына 1 бидон итәргә карар кылалар. Мин инде семья белән советы иттек тә инде. Менә безнең Архиповлар семьясыннан бер фләге бал Донбасс команда кайдадыр, шунда шул якларга җибәргә кирәк гуманитарный. 55 килограмм авырлыктагы 1 бидон балны Василий Архипов район хакимияте бинасы ишек алдына алып килде. Мондагы гаражлар вакытлыча гуманитар ярдәмне җыю урыны ролен үти. Бүгенге көндә Мамадыш халкыннан 17 тоннадан артык продуктлар җыелган. Бәрәңге, суган, кишер белән чөгендер, кабак, бал, төрле ярмалар, шәхси гигиена чаралары. Авыл җирлекләре, оешмалар, бюджет учреждениеләре зур активлык күрсәтә. Һәрбер клуб, һәрбер китапханә да эшләүче һәм шулай музейда эшләүче авыл җирендә эшләүче хезмәткәрләребез үз сәбәпләре белән басуларда һәм инде шушы авыл эчендә булган буш бакчаларда авыл хуҗалыгы продукциясен утырттылар. Һәм безгә инде тәкъдим булгач, менә шушы үзебез үстергән продукцияны гуманитар ярдәм итеп җибәрергә без моңа бик теләп риза булдык. Чөнки инде ул безнең өчен бик зур эш, савап эше дә булып бара. Һәм бүгенге көндә без бик зур теләк белән бу эшне башкарабыз. Озакламый җыелган гуманитар ярдәм Донецк һәм Луганск өлкәләре халкына озатылачак. Бу изгешкә өлеш кертергә теләүчеләр район башкарма комитетының территориаль үсеш бүлегенә мөрәҗәгать итә ала. Илнур Юнусов, Фаил Шайхетдинов, Татарстан яңалыклары. Башка темаларга. Башкалабызда Казан Digital Week масштаблы форум ачылды. Бүген форумның 2нче көне. Ул цифрлы трансформацияга һәм илнең фәнни суверенитетын эшләүгә багышлана. Аның сикемле елмаюы әллә кайдан җәлеп итә. Кеше сыман робот Юлия һәр кемгә дә ачык йөзле. Робот оснащен искусственным интеллектом. Робот ясалма интеллектка көйләнгән һәм ул әңгәмәдәше белән аралаша ала. Бу очракта робот хезмәт күрсәтә һәм ул башлыча туристларга юнәлтелгән. Без киләсе елда Пермнең 300 еллыгын бәйрәм итүгә әзерләнәбез. Бу робот туристик үзәктә торачак.
Илнең технологик алгарышы эчке үсешне формалаштыра. Россия программалары хәзерге вакытта тормышның барлык өлкәләрендә диярлек кулланыла. Төп 200 проект Казан Digital Week күргәзмәсендә тәкъдим ителде. Лабораторное исследование является ключевым моментом при постановке диагноза в медицине. Мы можем транспортировать пробирку от пациента. Без санлы трансформацияның автоматизация белән үзара бәйләнештә лаборатория тикшерүләрен тизләтергә мөмкинлек бирүен күрсәтергә тырыштык. Цифрлы мохит ведомстволарны электрон документ әйләнешенә күчерә. Әйтик, 1 октябрьдән илдә электрон машина йөртү таныклыклары пәйда була. Татарстанда ислам банкингы кертелә. Күргәзмә павильонны форумның матур тышчасы гына эштәлеге турында сүз пленар утырышта барды. Видео элемтәдә Михаил Мишустин цифрлы тармакта җитештерүнең үсеше турында сөйләде. За последние 2 года объем реализованных на рынке решений собственного производства, оказанных услуг и выполненных силами российских специалистов работ вырос на 75% и превысил к концу прошлого года 2 триллиона рублей. Одновременно с этим необходимо было обеспечить больший спрос на отечественные технологии на внутреннем рынке. Кайчандыр киләчәк һөнәре буеп тоелган хыял бүген чынбарлыкка әйләнде. IT белгечләр илдә әйдәп баручылар ролендә. Татарстанда барлык муниципалитетларда да цифрлы мохит булдырыла. Мәсәлән, Иннополиста урнашкан яңа IT парклар. В прошлом году социально значимые услуги переведены в электронный формат. 125 услуг. До конца текущего года будут переведены все остальные услуги. Понимая важность этой отрасли, текущий год нашей республики мы объявили годом цифровизации. Казан Digital һөнәри осталык буенча 3 көнлек чемпионатта эшләнгән технология тормыш сыйфатын яхшыртуга юнәлтелгән. Более 3000 человек уже получили льготную ипотеку. Средняя ставка 4%. Многие регионы приняли свои программы и снижают ставку для... 3000-нән артык кеше ташламалы ипотека алды инде. Уртача ставка 4%. Шул ук вакытта банклар актларда 5% бирәләр. Күп кенә төбәкләр бу программаны кабул итте һәм аны киметмиләр. Күңелгә хуш килә торган шартлар. Санлы трансформация дәвам итә. Хәзер инде илебезнең яңа эшләнмәләре шартларында. Белгечләр фикеренчә, ил якын арада технологик суверенитетын тулысынча тәэмин итә ала. Мөршидә Җихан, Айнур Вәлиәхмәтов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Форум белән бер рәттән Казанда тарихта беренче тапкыр халыкара фиджитал уеннары да башланды. Бу аерым төр, анда катнашучылар башта виртуаль майданчыкларда көчләрен тикшерә, аннан соң әлеге спорт юнәлешләрендә үзләренең физик әзерләнүен күрсәтә. Беренче виртуаль голны трибуналардан көчле алкышларга күмәләр. Әлеге матч тарихи. Бер үк майданда классик һәм киберспорт очрашты. Ярышлар 4 дисциплина буенча: онлайн, аннары офлайн уза. Реаль майдандагы карьерасын тамамлаучы спортчылар өчен фиджитал уеннар яңа мөмкинлек. По плоскостопию и по ноге буду удалять там кости. И ты потом собираешься на поле еще выйти? Ну да, планирую. Али Сулейманов планнарын 2024 елда шынга ашырырга җыена. Ул вакытта Казанда киләчәк уеннарын уздыру планлаштырыла. Фиджитал ярышлар спортчыларга осталыкларын арттырырга, оештыручыларга инфраструктураны камилләштерергә ярдәм итә. Большое спасибо, что руководство страны доверило Татарстану готовиться к этим играм. Успехов вам! Чынбарлык һәм виртуальлек арасындагы чикне бетерү өчен Казан Экспо үзәгендә махсус стадион корылган. Күрше павильонда Digital Skill зонасы. Рәсми утырышлар өчен дә заллар җиһазландырылган. Спорт белән эшлекле чаралар өчен заманча интерактив майданчык булдырылган. Шулпан Амире, Регина Софиуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирдә эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. 1 ноябрьгә кадәр башкалабызның Сахаров, Әмирхан һәм Фучик урамнарында урнашкан почта бүлекчәләрендә посылкалардан калган коробкаларны кабул итү пункты эшләячәк. Шулай ук шәһәр халкы башка картон эшләнмәләрен дә эшкәртүгә тапшыра ала. Проектта Россиянең 34 төбәгендәге 254 почта бүлекчәсе катнаша. Акция экология ил күләм проектына теләктәшлек йөзеннән уздырыла. Башкалабыз Казанда крәшен бию буенча татар телендә мастер-класс узды. Хәрәкәттә бәрәкәт проект кысаларындагы дәрес бу сезонны төгәлләде. Быел проект дәвамында барлыгы 10 мастер-класс үтте. Анда хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова да булып кайтты.
Шора барышында артистлар перформанс һәм керәшен биюнең төп хәрәкәтләрен күрсәтте. Биредә теләге булган һәркем керәшен биюнең элементларына өйрәнә алды. Керәшен биюе башка биюләрдән нәрсә белән аерылып тора? Алар инде беренче чираттан музыка белән, музыка, хәрәкәт, манера, подача дигәндә инде шулар белән. Нәрсә әйтеп киттегез хәрәкәт? Керәшен биюендә нинди хәрәкәтләр бар? Күрсәтеп китегез әле. Минем керәшен биюне өйрәнәсем килә. Әйдәгез киттек бергәләп. Өйрәнеп карыйбыз хәзер. Кулны куябыз, булай итеп кызлар бит инде без. Кулларны куйдык, әйе. Аннан әкрен генә раз сикереп, әйе бер ике аяктан әкрен генә более фольклорныйрак итеп, фольклор итеп биебез. Шулай итеп генә утырып сикермичә күпчелек җирләрдә татарлар бит сикерләр. Ә монда наоборот утырып аска таба дроп дигәндә инде. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында башланып китте. Узган ел барлыгы 14 мастер-класс оештырылды. Әлеге мастер-класска бик теләп килгәннәр. Керәшен биюнең хәрәкәтләрен кызыксынып өйрәнүчеләрнең саны бихисап. Бирегә килүчеләр тында алмыйча остасларның һәрбер күрсәткән элементын кабатлап бардылар. Мастер-класс ошыймы? Әйе, бик ошый. Нинди хәрәкәтләр, гомумән хәрәкәтләр өйрәндеңме? Әйе, берничә хәрәкәт өйрәндем. Бик күп төрле керәшен биюләрен өйрәндек, элементларын дип әйтик инде. Например, менә булай. Шәп, миңа бик ошады. Киләчәктә син керәшен биюен бир идеңме? Бир идем, бик ошады, матур. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты чаралары Казан мэриясе тарафыннан парклар һәм скверлар дирекциясе белән берлектә уздырыла. Динә Нәҗметдинова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бу елларда 24 сентябрьдә Казанның Аккыш күлендә чираттагы гастрономия фестивале узачак. Бәйрәм кунакларын бу эштәлекле программа, мастер-класслар, ярминкә, концерт фестивальнең төп вакыйгасы булып 10 минут эчендә 1000 кыз тыбый әзерләү буенча рекорд кую булачак дип белдерде оештыручылар. Кулына китап алган бер кайчан хур булмас. Чыгарылышыбызны яңа чыккан басмалар белән таныштыручы китап сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сүзне хезмәттәшем Ләлә Зайнуллинга бирәм. Исәнмесез, халкыбыз элек-электән китапка, билимгә тартылган. Казанда күренекле дин галиме, мәгърифәтче Нургали Хасановның киң кырлы тормыш юлы һәм иҗади мирасын өйрәнүгә багышланган китапны тәкъдим итү чарасы узды. Нургали Хасанов тумышы белән Тәтеш өязе Мурзина авылыннан 1886 елдан алып вафатына кадәр аның тормышы Буа мәдрәсәсе белән бәйле. Нургали Хасанов 30 елдан артык Сембер губернасы Буа шәһәре мәдрәсәсен җитәкли, иман вазифаларын башкара, бик күп кешеләргә гыйлем һәм рухи тәрбия биргән шәхес. Нургали Хасановка башланган китапның барлыкка килү ул бик күркәм күренеш, чөнки әйткәнемчә менә була бит инде ул вакытта да зур шәһәр булмаган. Анда мөселманнар бик күп яшәмәгән, әмма шул зур булмаган урында Россия күләмендә дан шөһрәт казанган мәдрәсә төзү бу безнең өчен бик зур урнак һәм менә бу тәҗрибәне без өйрәнергә тиеш. Үзе дә Буа төбәгендә туып үскән яшь галим Рәшид Амышев Нургали Хасанов язмышы белән студент чагыннан кызыксына. Барлык архив материалларын туплап, дин галиме Нургали Хасанов дип исемләнгән хезмәт язган. Әлеге бай рухи мирасны туплап бастыруның төп иганәчләре Буа районы хакимияте һәм Буа якташлык җәмгыяте. Тарих факультеты науклар кергәч инде педуниверситетта шу галимгә багышланган, Буаның тарихына багышланган хезмәтләр яза башладым. Шуңа ярдәм итте миңа тарих буенча остазларым. Китап алашкер 500 тираж белән чыкты. Аңа ярдәм итте районыбызның җитәкчесе Камалетдинов Ранис Рафисович. Казан утлары журналы җәмәгатьчелеккә Рафис Корбанның Тәүбә көне китабын тәкъдим итте. Әлеге басма Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 15-нче китап.
Dünya qуып яшәүче заман кешеләре үзләренең әдәп әхләге турында уйланамы? Әти ул үзара аңлашып яшиме? Авторның яңа китабында урын алган Тәүбә көне һәм бер уч туфрак повестлары кешеләрнең рухи көрлегенә кагылышлы гыйбрәтле хәлләрне тасвирлый. Балалар уйлыйлар инде әтиләр дөрес эшләми дип, әтиләр уйлыйлар инде яшьләр дөрес эшләми дип. Һәм теге ахыр чиктә инде бер нигә фикергә бер нәтиҗәгә килеп шулай дәвам итә. Ике әсәрнең дә сюжеты гади, җиңел укыла. Бу әсәр буенча кинода төшерергә мөмкин. Драматург Рәдиф Сәгъди китапка кергән әсәрләрнең драматургиясе көчле булуын искәртте. Әсәр язганда иң мөһиме драматургия булырга тиеш. Драматургия нәрсә ул? Киеренкелек, тормыш киеренкелеге күпме көчлерәк була, шул хәтле халык укый һәм халыкка тизрәк барып җитә. Хәтта фаҗигале драматургия, киеренкелек. Ике әсәрдә дә безнең фаҗига ята. Тәүбә көне китабын Ландыш Әбударова редакциялаган. Аларда кешенең рухияте, бүгенге көн әхлагы, шын язучы нинди кесә китабы өчен язса да, калын томлыклар өчен язса да, ул барыбер әдәбиятның әдәп сүзеннән икәнен онытмыйча яза. Яшел Үзән районының Айдар авылына багышланган өр-яңа китап басылып чыкты. Шунда туып, шунда үскән, җанга газиз авылыңа багышланган китапны кулга алу дулкынландыргыч, бәхетле мизгилләр. Яңа китапны авылдашлар, якташларга тәкъдир итү чарасына Хәйр Фатиханы авыл имамы бирде. Алхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва салям аля расулина Мухаммади ва аля алейхи ва сахбихи. Авылдашларым, сезнең ярдәм белән китап басылып чыкты. Зур рәхмәт дип башлады үз чыгышын китап авторы Фәния Әхмәтҗанова. Минем өчен бик зур вакыйга дип әйтеме булды китап язу өчен ки мин шушында туып яшәп бик күп нәрсәне белмәгәнмен икән. Төшләремдә дә күрдем хәтта. Бу кемнәр икән, бу нинди нигез булды икән дип хәтта кешеләрдән сорап та йөрдем. Хәтта без ул нигездә кем яшәгәнен дә ачыкладык. Менә хәтта шундый сәер хәлләр дә булды. Айдар авылы тарихына багышланган китапның фәнни консультанты Фаяз Хуҗин. Ул тарихи фактларга бәяләмә бирә, дөрестлеген тикшерә. Мен аны беренчеләрдән булып укыдым, рецензент буларак инде. Шул тикле беренчедән шаккаттым. Теле матур, бик күп чыганаклар кулланылган. Монда архивлардан алынган материалларда, шәҗәрәләрдә, бигрәк тә авыл халкының үзенең сөйләгәннәре. Һәм тагын бер нәрсә. Китапның үзәгендә халык. Менә шушы Айдар авылы халкы. Монда колхозда бик ватан сугышы да бераз читтәрәк калган. Алар да бар әлбәттә. Әмма халыкның үзе. Тарихчылар дәүләт тарихын язса, әтибәк тарихын өйрәнүчеләр исә милләт тарихын кеше язмышлары аша яза. Бу китапта архивтан алынган документларга караганда күбрәк халык истәлекләреннән файдаландык, чөнки аның сәбәбе дә бар. Архивтан алынган документлар әле без чиратын көтеп ятарга мөмкин, әмма безнең кызганыч өлкән яшьтәге авылдашларыбыз инде авылдашларыбыз белән берәм-берәм хушлаша барабыз. Айдар авылы белән бәйле истәлекләрнең кайберләре алдан ук җирле Яшел Үзән газетасында да басыла. Әлеге газетаның баш мөхәррире дә Айдар халкының шатлыгын уртаклашырга кайткан иде. Кем син Айдар бабам китабының бер бүлеге язмышы Айдар авылы белән бәйле күренекле кешеләргә багышланган. Алар арасында яңа җыр сүзләренә кертелгән Сара Садыкова белән Газиз Айдарский да бар. Фәния Әхмәтҗанова сүзләренә язылган җырда яңгырады. Шулай ихлас сүзләргә, җыр моңга бай булды ул көнне китап бәйрәме. Тарихи дөреслекне яктыртып, әдәби йөгерек тел белән язылган басмалар ешрак нәшер ителсен иде дип бүгенгә саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Иртәнге 9:15 минутта очрашырбыз. Мен Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.